Кариев театры кабат премьера белән сөендерә. Шушы көннәрдә театрның директоры, ә бу спектакльдә пьеса авторы буларак мәгълүм булган Луиза Янсуар яшь режиссер Резидә Гарипова белән Алтынчәч спектаклен тәкъдим итте. Премьераны безнең хәбәрчеләребез дә күреп кайтты. Спектакль Бердәм Россия партиясенең Театр балаларга федераль проекты кысаларында Россия Федерациясе Хөкүмәте гранты ярдәмендә сәхнәләштерелә. Яшь буынны нәрсә көтә? Замана яшьләрен нәрсә кызыксындыра, нинди үзгәрешләр кичерә? Милләт, тел, иман төшенчәләре нәрсә ул бүгенге көндә? Шул сорауларга җавап эзләдек, ди пьеса авторы. Бу спектакльне без иҗат иттек инде сыналган тандем белән. Әгәр дә мин бүгенге көндәге яшүсмер булсам, студент булсам, минем белән ничек сөйләшүләрен теләр идем мин. Ягъни ниндидер теге миңа югарыдан карап бала сытып, ягъни мин синнән акыллырак дип сөйләшү ноктасын түгел, ә менә кара-каршы утырып, без дә сезнең кебек үк дигән ноктадан сөйләшергә омтылдык һәм инде тамашачы үз бәясен бирер. Әсәрдә Алтынчәч сер катламнары артында торган символик рәвешне ала. Спектакльнең үзенчәлеге монологлар аша, тел, сүз аша тамашачыга төп мәгънәне җиткерү. Яшьләр театры өчен язуыбызны күздә тоттык. Бүгенге яшьләр Алтынчәч сүзен ишеткәч аларда нинди хис-тойгылар туа? Чөнки заманча драматургия нәкъ менә сүзгә килеп тоташырга тиеш, дип белдерде спектакльнең авторы. Берничә өлештән тора, ул мозаика сыман җыелды. Һәм аның жанры да притча, легенда, кыйсса. Һәм без аны цивилизация кыйпылчыклары, ягъни цивилизация осколоклары дип атадык. Һәм бу әсәр, менә минем инде теге форма буенча сөйләсәм име, форма буенча ул мозаика сыман, бөтен гомумән цивилизациянең бөтен кыйпылчыкларын бергә тоташтырып, менә без ничектер Алтынчәч сүзен җыя алдык дип уйлыйм. Тамашачыга спектакльне карау гына җитми, һәрбер сүзнең мәгънәсенә төшенеп, тирәндә яткан фикерне куып тотырга кирәк. Шуңадыр да, кабат карыйсым килә дигән сүзләр яңгырады тамашачы тарафыннан. Алия Галиуллина, Владимир Юрков, Татарстан яңалыклары.